Игътибор, Шаян ТВ каналы эфирин давам итә. Һәм чират акыл батыл тапшыруында. Бүген бездә кунакта үз белемнәрен сынарга дип Салават һәм Азамат исемле егетләр килде. Исәнмесез? Исәнмесез. Батыр берне, белемле меңне егар дигәннәр. Бу чыннан да шулаймы? Без моны тапшыру ахырында белербез. Хәзергә егетләрне үзләре белән танышыйк. Салават, сүз сиңа. Минем исемем Салават, миңа 12 яшь. Мин 2нче талар гимназиясендә укыйм һәм алгебра фәнен бик яратам. Ни өчен? Чөнки мин әйбәт куша беләм. Зур саннары да бик тиз кушасың. Әйе. Мәсәлән, 1600-гә 580 кушыйк әле. 2180. 2180. Тиз исәпләп карадым, бу чыннан да шулай. Афәрин. Димәк, син математика буенча сорауларга бик җиңел җавап бирерсең. Әйе. Яхшы, без моны бүген тикшерербез. Азамат безнең нинди егет? Минем исемем Азамат, миңа 12 яшь. Һәм мин инглиз теле, татар теле, рус телен яратам. Мин аларны яратам, чөнки алар бик кызык һәм киләчәктә миңа алар кирәк булачак. Яхшы, без сезнең белән таныштык. Уенның тәртибен беләсез. Һәм әйдәгез, уенны башлыйбыз. Хәерле сәгатьтә. Акыл батыл тапшыруның беренче турын башлыйбыз. Безнең сорауларыбыз төрле өлкәләрдән булыр, шуңа күрә югалып калмагыз. Сорауларга тутырып җавап бирә кирәк булачак. Беренче турның кагыйдәләрен аңлатам. Иң элек сезгә 3 сорау биреләчәк, шуны итеп узарга кирәк, һәм балларны сез үзегез куясыз. 0-дан алып 10-га кадәр. Әгәр дә сезнең җавабыгыз дөрес икән, без сезгә шушы балны бирәбез. Әгәр дә юк икән, сезнең гомуми исәптән шушы балны алырга мәҗбүр булабыз. Без шартлап булабыз, башта 1-2 җавап бирә, аннан икенчегез. Сораулар икегезгә дә бирек. Кагыйдәләрне аңладыгызмы? Әйе. Сораулар юкмы? Юк. Алайса, минем сорауларым бар сезгә. Шуңа күрә башлыйбыз. Беренче сорау. Кайсы хайван кышын йоклап үткәрә? Бу сорауга беренче булып Азамат җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 10. Әлбәттә, мондый җиңел сорауга 10 балл бирергә кирәк. Әйе. Яхшы. Салават, син? 10. Син дә 10 балл бирәсең. Бик дөрес эшлисез. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Төлке, куян, тиен, керпе, пошый, бүре. Миңа калса бу бик җиңел сорау. Шуңа күрә уйлап торырга вакыт кирәкми. Азамат, синең җавабы? Керпе. Керпе кышын йоклап үткәрә дип уйлыйсың. Ничә итеп йоклый икән ул? Үзенең оясына керә дә йоклый. Яфраклар. Юрганын ябып. Яфраклар белән күмелеп. Яфраклар белән күмелеп. Яхшы. Салават, ничә Керпе. Керпе дип уйлыйсың син дә. Әлбәттә, чыннан да керпе кышын йоклап үткәрә. Һәм тагын бер хайван аю. Ул инде безнең бу җавап вариантлары арасында юк, йоклап үткәрә. Шулай бит? Яхшы, бу сорау бик җиңел булды. Калганнары ничек булыр? Хәзер беләбез. Икенче сорауга күчәбез. Кояшка иң якын урнашкан планета. Планеталарны беләсездер инде дип уйлыйм. Салават, беренче булып син җавап бирәсең. 5 балл. Әллә белмисең планеталарны? Белә. Шикләнәсең. Әйе. Яхшы, 5 балда аз түгел. Азамат, син? 7 балл. Азамат югарырак балл куйды. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Марс, Җир, Юпитер, Сатурн, Венера, Меркурий. Сорауны кабатлыйм. Кояшка иң якын урнашкан планета. Кояш системасын күз алдына китердең һәм җавап бирәбез. Салават. Марс. Синеңчә Марс иң якын урнашкан. Әйе. Ярар. Азамат ничә уйлый? Меркурий. Азамат Меркурий дип уйлый. Һәм дөресен әйткәндә, Кояш системасын күз алдына китерсәк, Меркурий Кояшка иң якын урнашкан планета. Кызганыч, Салават, син ялгыштың. Ләкин безнең уеныбыз әле дәвам итә. Тугрыларыбыз бик күп. Дәвам итәбез. 3нче сорауга күчәбез. Кайсы кыз урман докторы дип атыйлар? Бу сорауга беренче булып Азамат синең чиратың җавап бирергә. Шуңа күрә ничә балл куйган? Яхшы. 10. Син дә 10-ны куясың. Кабул иттем, җавап вариантларын карыйбыз. Сыерчык, шәүкә, тукран, күке, тургай һәм сандугач. Азамат, син җавап бирергә әзердер инде? Тукран. Синеңчә тукран урман докторы. Ни өчен урман докторы дип атыйлар дип уйлыйсың?
Ул бөҗәкләрне агачлардан ашый. Башка кошлар ашамый. Юк, ул казынып ашый һәм саклый аларны шулай итеп. Агачлар. Агачлардан казы. Табигать белеме буенча белемнәрең яхшысы синең. Хәзер Салаватның вариантын кабул итәбез. Тугран. Син дә тугран дип уйлыйсың. Һәм әлбәттә инде бу бик җиңел сорау булды. Сез бик дөрес җавап бирдегез. Улар бал икегезгә дә. Шуның белән безнең беренче турыбыз тәмам. Бик җиңел булды дип елмаеп утырмагыз. Чөнки әле безнең бик авыр турыбыз бар. Ул әлбәттә икенче тур. Уйныйбызмы? Әлбәттә. Киттек. Акыл батыл тапшыруны икенче турын башлыйбыз. Бу турда сезгә туры китерергә кирәк булачак. Бер баганадагы сүзләрне икенче баганадагысы белән. Ләкин башта сездән сорыйм әле. Илләр буенча дуслыгыгыз ничек? Илләрне беләсезме? Нинди илләрдә буласыгыз килә? Мин кайбер илләрне генә беләм, алай яхшы түгел. Һәм минем Польшага барасым килә. Чөнки анда төрле Бөек Ватан сугышында Бөек Ватан сугышы вакытында төзелгән концлагерьләр бар. Менә ничек икән? Син димәк тарихны яратасың, Азамат. Әйе. Яхшы. Салават, нинди илдә буласы килә? Минем Италиядә буласы килә, чөнки анда Колизей, ул Колизейда гладиаторлар сугышканнар, һәм миңа гладиаторлар бик ошый. Менә ничек икән? Син чын батыр егет инде алайсың. Әйе. Үзең гладиатор урында булсаң, сугышырга куркмас идеңме? Юк. Урысланнар белән дә хәтта. Әйе. Ярар, әзәгә әйдәгез фантазияны ортта калдырабыз да үзебезнең уеныбызны дәвам итик. Бүген безнең бирем булайрак яңгырый. Бер баганада сезгә тарихи биналар урнашкан булачак, икенче баганада илләр язылган булачак. Сезгә шушы илләрне һәм тарихи биналарны туры китерергә кирәк. Ягъни, кайсы тарихи бина, кайсы илдә урнашкан әйтергә кирәк. Бу сорауга беренче булып Салават җавап бирәчәк. Салаваттан башларбыз. Шуңа күрә синнән сорыйм, ничә балл белән бәялисең? 7 бар. Яхшы. Азамат, 4 бал. 4-не генә куясың. Ярарсың. Кабул иттем. Хәзер җавап вариантларын тәкъдим итәм. Эйфель манарасы, Кеопс пирамидасы, Тадж-Махал, Азатлык статуясы, Биг Бен, Колизей. Һәм инде илләрне укып үтәм. Италия, Бик Британия, Франция, Америка Кушма Штатлары, Һиндстан, Мисыр. Салават, син беренче булып җавап бирәсең. Әйдәгез, беренче Эйфель манарасын атыйк. Ул кая урнашкан дип уйлыйсың? Эйфель манарасы Франциядә урнашкан. Ярар. Азамат, Мин шулай Эйфель манарасы Франциядә урнашкан дип уйлыйм. ярый, дәвам итеп. Хеопс пирамидасы, Хеопс пирамидасы Мисырда урнашкан. Мисырда урнашкан дисең. Тадж-Махал, синеңчә, Тадж-Махал Һиндстанда урнашкан. Һиндстанда урнашкан дисең син. Ярар. Азатлык статуясы Азамат кая урнашкан? Америка Кушма Штатларында. Ярый. Биг Бен безнең бик зур сәгать кая урнашкан? Британиядә. Дөрес, Бөек Британияда. Һәм инде Колизей, бу сорау бәлки Салаватка тиеш булгандыр инде. Колизей кайда урнашканы инде? Италиядә. Италиядә. Һәм сез үзегез җавапларыгызны дөрес дип саныйсыз инде. Бәлки Тадж-Махал башка җирдә урнашкандыр, безнең төзәтәсе килмиме? Юк. Һәм бу чыннан да шулай, сезнең җавапларыгыз бик дөрес булды. Эйфель манарасы чыннан да Франциядә, Хеопс пирамидасы Мисырда урнашкан, Тадж-Махал инде безнең гүзәл Һиндстанда, Азатлык статуясы Америка Кушма Штатларында икәнен барыбыз да белә. Биг Бен Лондонда, Бөек Британияда урнашкан, Колизей Рим шәһәрендә, Италиядә урнашкан. Афәрин егетләр, бик яхшы уйнадыгыз бу турны. Алга таба да шушындый рухта дәвам итәрсез дип ышанам. Дәвам итәбез. Акыл батыл тапшыруының 3-нче турын башлыйбыз. Егетләр, нинди һөнәрләрегез бар, нинди шөгыльләрегез бар сезнең? Без икебез дә Нур театраль студиясында актерлык осталыгы белән шөгыльләнәбез. Яхшы. Димәк, сез киләчәктә актер булырга телисез? Юк, үзебезнең хобби кебек кенә. Нинди рольләр яратасыз? Мин Август Глуп ролен уйнаган һәм Аю ролен. Аю булып ничек уйнадың син? Аю булып мин шундый
Biraz гына усалрак кебек булдым. Кырыс, усал аю нинди була, күрсәт әле безгә дә. Мен хәл күрсәтелмим инде. Ник? Әйдә Яңсың күрсәт. Әйдә күрсәт ман. Монда кем үткән? Син шундан да бик усал. Бик куркыныч булып киттем. Ләкин алай да мин сораулар бирүемнән туктамаячакмын. 5-нче турыбызның кагыйдәләре шундый. Сезгә артык җавап варианты сайлап торачак. Җавап вариантлары бирелә, шуннан дөреслеккә туры килмәгән сайлыйсыз. Шуңа күрә кагыйдәне истә тотыгыз, тотарга тырышыгыз. Яна шулай ук 0-дан алып 10 балга кадәр сайлау мөмкинлеге була. Кагыйдәләрне аңладыгыз? Әйе. Беренче сорауны укыйм. Кайсы яшәшә тамразык түгел? Бу сорауга инде Азамат беренче җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 8. 8. Салават 7. 7-не бирә. Хәзер әйдәгез җавап вариантларын тәкъдим итәм. Бәрәңге, шигендер, редис, шалкан, кабак, кишер, тамразык. Артык җавап варианты сайлыйбыз. Азамат, Бәрәңге. бәрәңге дип саныйсың син. Син кагыйдәләрне хәтерлисеңме? Әйе. Искә төшер миңа. Артык җавапны сайлап алырга. Ярар, кабул иттем. Салават. Кишер. Син дә кагыйдәләрне аңладың. Без артыклы дөреслеккә туры килмәгән сайлыйбыз. Әйе. Яхшы, сезнең җавапларыгызны кабул иттем. Бәрәңге, шигендер, редис, шалкан, кишер, алар барысы да тамразык бит. Ә менә кабак тамразык түгел. Бу сорауга шулай да җавап бирергә кирәк иде. Бераз ялгыштыгыз, ләкин зыян юктыр. Дәвам итәбез. Икенче сораубыз. Абдулла Алиш әкиятләре герое. Инде бу сорауга Салават беренче җавап бирәчәк. Ничә балл белән бәялисең? 9. Азамат 5. 5-не генә куя. Азамат бераз куркып калды ахрысы. Әйе. Коркырга кирәкми. Җавап вариантларын тукмыйбыз. Нечкәбил, Тукмар, Бик Батыр, Шымбай, Бик Куркак, Чукмар. Җавап вариантларын тәкъдим иттем. Җавап бирәбез Салават. Мин шундай дип уйлыйм. Чөнки ул бик тапкыр, бик күңелле булган һәм аның җиңел истә калдырып була. Һәм ул татар халык әкиятләреннән. Әйе. Ярар, Азамат ничек уйлый? Мин дә Салават кебек шундай дип уйлыйм. Шулай. Ярар, кабул иттем җавапларыгызны һәм бу чыннан да шулай. Шымбай татар халык әкияте герое. Бик дөрес җавап бирдегез. 3-нче сорауга күчәбез. Кушма сүз. Бу сорауга инде Азамат беренче җавап бирә. Ничә балл белән бәялисең? 7. Кабул иттем. Салават 10. яхшы, бик әйбәт бирдең. Хәзер җавап вариантлары. Кара бүрек, таш күмер, китап, озын борын, ярканат, ак кош. Кушма сүз. Артык җавап варианты сайлыйбыз. Азамат, син җавап биргә әзерме? Артык вариант минемчә ул китап. Ярар, башкалары кушма сүз дип уйлыйсың. Әйе. Салават син? Мин дә Азамат белән килешәм, китап дип уйлыйм. Чынлап та китап кушма сүз түгел, ә менә кара бүрек, таш күмер барысы да кушма сүзләр. Бик дөрес җавап бирдегез. 3-нче тур сезгә ошадымы? Әйе. Әллә кыенрак булдымы? Бераз кыенрак булды. Нәрсәсе кыен булды? Тамразыкны табу. Сез анда бары тик игътибарсызрак булдыгыз, бары тик шунда гына хата булды. Ә булай, афәрин. Шушы урында дәвам итәбез, 4-нче турга күчәбез, яме? Акыл батыл тапшыруының 4-нче турын башлыйбыз һәм без аны иң элек Салават белән уйныйбыз. Салават, маңа ничек карыйсың? Әйдә кай. Ярар, беренче булган курыкмыйсыңмы? Юк. Ярар. Мин сиңа хәзер сораулар укыйм, син тиз арада җавап бирергә тиешсең. Уза уйлап торырга ярамый. Белмисең икән, белмим, яки алга таба дип әйтәсең. Һәр дөрес җавабың өчен сиңа 1 балл өстәләм. Һәм инде ахыр чиктә без беләчәкбез. Кайсыны җиңде икән сездән? Сез әлегә тигез барасыз дисәк була. Шуңа күрә 4-нче тур хәлиткеч тур булачак. Син әзерме? Әйе. Димәк башлыйбыз. Беренче сорау. Бер дистә ничәгә тигез? Бер дистә белмим. Ярар. Чиста сүзенең антонимы? Пычрак. Дөрес.
Ике каргада ничә канат бар? 4. Юлның җәяүлеләр йөри торган өлеше. Тротуар. Дөрес. Пар сүзендә ничә хәреф бар? 3. 9-дан 8-не алгач ничә була? 1. Дөрес. Авыру кешеләрне кем дәвалый? Табиб. Дөрес. Татар телендә ничә килеш бар? 6. Яңа ел бәйрәменә кайсы агачны бизиләр? Шеше. Дөрес. Грамм ул нәрсә үлчәү берәмлеге? Авырлык. Бик дөрес. Син 9 сорауга дөрес җавап бирдең. Синең исәбеңә 9 балл. Азамат, инде хәзер синең имтихан тотышчагың дулкынланасыңмы? Біразына бар. Ничә сорауга дөрес җавап бирә алырмын дип уйлыйсың? 8-не. Ярар. Хәзер белербез. Миннән сиңа 10 сорау. Син тиз арада җавап бирәсең. Белмәсәң, белмим, юк дип җавап бирерсең, я? Ярар. Башлыйбыз. Әйе. Бер гасырда ничә ел бар? 100. Җиңел сүзенең антонимы. Авыр. 3 бүредә ничә койрык бар? 3. Яшел, кызыл светофорның 3нче төсен атагыз. Сары. Итек сүзендә ничә хәреф бар? 4. 6-га 4-не кушкач ничә була? 10. Балалар бакчасында сабыйларны кем тәрбияли? Тәрбияче. Фигыльнең ничә заманы бар? 3 заманы бар. Нарат агачының ылыслары нинди төстә? Яшел. 1 сантиметрда ничә миллиметр бар? 10 миллиметр. Дөрес, син 10 сорауга дөрес җавап бирдең. Бик яхшы нәтиҗә булды бу. Сине котлыйм. Рәхмәт. Акыл бату тапшыру ахырына якынлашты, егетләр. Сез уеннан канәгатьме? Әйе. Ошамаган әйберләр юкмы? Юк. Инде үзегезгә нинди нәтиҗәләр ясадыгыз? Күбрәк өйрәнергә кирәк. Яңа кызыклы мәгълүматлар эзләнергә һәм табырга. Ярар, инде мәгълүматларны табырсыз дип ышанып калам. Бүгенгә уеныбызны төгәлләйбез. Ләкин ахырдан без сезгә турнир таблицасына күз салабыз. Кем безнең алда бар икән? Сез икегез турнир таблицасында урын алырсызмы? Моны берничә мизгелдән беләбез. Бүгенгә сезнең белән сау булашабыз. Киләсе шашларга кадәр. Сау булыгыз. Миңа бүгенге уенның сораулары ошады. Мин үземә нәрсәне өйрәнергә, нәрсәне күбрәк белеп бетергә кирәген белдем. Мәсәлән, Тамыр азыкларны һәм планеталарны миңа күбрәк өйрәнергә кирәк икәнен белдем. димәк син бу сорауларда ялгыш җавап бирдең. Әйе. Шулай да тагын бер сорыйм әле. Кояшка иң якын планета нинди планета булды инде? Меркурий. Менә хәзер беләсең инде. Әйе. Ярар. Минем малайлар, кызларга киңәшем бар. Бу тапшыруда катнашыгыз. Монда бик кызык. Дуслар, бу тапшыру бик кызык икән. Сораулары да бик нык авыр түгел. Сезгә монда ялмыш килергә киңәш итәм. Бүгенге уеннан соң турнир таблицасы әллә ни үзгәрмәде. Киләсе атнада яңа катнашучыларның нәтиҗәләре үзгәреш кертә алырмы? Монысын инде киләсе чыгарылышларда белербез.